Бүгінгісі біздің менюда макарон отварной с маслом, тефтели сметану томатном соусе, зурларға чай сахаром, кішкенелерге компот из свежих фруктов. Һәм сыртасы менюлар чиратлаштырыла. Иртәгә бәлки анда рассольник буладыр, шурпа. Икенче көнне анда инде плов с говядиной, менә шулай теге разнообразие бар. Аллаһка шөкер. Продуктлар вакытында килеп бара. Поставщиклар зәйбәт. Алга таба шулай эшләргә насыйп булсын. Алар безнең второйны күбрәк яраталар. Плов, макарон, тагын нәрсә солянка, тапмачашлары. Бик тә җаваплы эш. Аларның әз генә чирләсәләр дә үзеңне боевлы хистәсең. Чөнки столовыйда ашап чыккач, чирләсәләр, Аллам, нәрсә булмады микән, миннән боеп микән дип үзеңне боевлы дәрисең. Повар эше бик җаваплы эш. Бик тәмле. Бик тәмле ашаталар, һәр көнне төрле ризыклар ашыйбыз. Бик тәмле. Макароннар, аннары көгән бәрәңге ашыйбыз. Ашлар бер көнне аш, бер көнне второй бирәләр.